Хәерле көннәр. Безнең җәядән ук ату буенча Туган Батыр икенче Бөтенроссия турнирына багышланган матбугат конференциясен башлыйбыз. Наша пресс-конференция посвящена второму всероссийскому турниру по стрельбу из традиционного лука. Мин кунакларыбызны тәкъдим итәм. Абдрахманов Радик Мөхәрләм улы, Туган Батыр проектына нигез салучы, Туган авылым милли туристик комплексын гамәлгә куючы, Татарстан Республикасының Инвестицион үсеш агентлыгы каршындагы Совет әгъзасы, рестораторлар һәм отельерлар ассоциациясе вице-президенты. Шәмсетдинов Хәлим хәзрәт, Алабуга районы имам мөхтәсибе. Агишина Тәнзилә Илсур кызы, Алабуга дәүләт музей тыюлыгы генераль директорының үсеш буенча урынбасары һәм Газимов Илнур Якупович, турнирның директоры. Безнең матбугат конференциясе ике дәүләт телендә барачак. Сорауларыгызны ике дәүләт телендә дә бирә аласыз. Беренче сорау, Радик Мухарламович, сезгә. Расскажите, пожалуйста, вот когда зародилась эта идея и почему вот стрельба из лука именно выбрали? Ассаляму алейкум, всем добрый день, хәерле көн. Сез мине гафу итегез, мин урысча әйтәм. Туган Батыр — это наш международный проект, который объединяет в себе много разных направлений, в том числе он объединяет не только талантливых людей, но и талантливые команды. Туган Батыр — тот проект, который призван популяризировать нашу национальную культуру, нашу историю и давать правильное направление, правильное воспитание молодому поколению. Через наш проект и через направление нашего проекта мы доносим наши ценности, наши традиции, нашу историю, культуру. Это уважение к старшим, уважение к нашим предкам, любовь к родине, любовь к семье, вот, любовь к своему отцу. И проект сейчас у нас развивается в разных направлениях. Вот, как вообще возродилась идея лучного турнира, ну, сразу хочу сказать, что спасибо Халим Хазрету. Он приехал с этой инициативой, с этой идеей. Вообще, если вы знаете, что во многих странах проходят игры кочевников, это вот в Башкирии проходят такие игры кочевников, проходят в Турции, проходят в Казахстане и проходят очень масштабно. И мы решили, что в рамках нашего проекта это классная, отличная инициатива для того, чтобы популяризировать нашего батыра и рассказывать о наших традициях, наших ценностях, нашей истории. И тем самым объединять талантливых людей, интересных людей. Вообще в том году у нас турнир прошел достаточно масштабно, и к нам со всей России приехали лучники, причем разного возраста, приехали с семьями, жили в палатках, они приезжали в своей национальной одежде, и сам турнир прошел очень-очень красиво, зрелищно. И огромное количество желающих с многих стран, с других регионов участвовать в этом турнире. И мы, конечно же, будем делать все, чтобы этот турнир развивался, был масштабным, чтобы о нем узнавали во всем мире, и чтобы мы через него транслировали наши традиционные ценности. Вот. У нас будут участники разного возраста, то есть мы предусмотрели там хорошие подарки, то есть у нас будут денежные призы, будет сувенирная продукция, и мы еще предусмотрели подарки для самого юного участника, потому что там у нас участвовать будут и дети в том числе, потому что проект направлен именно на развитие детей, молодого поколения. Вот. Ну, про проект, наверное, вы все знаете, то есть основа проекта – это сказка-легенда, которую написал наш народный писатель-драматург Зульфат Хаким. Сейчас у нас ведется большая работа над анимационным сериалом. У нас одни из лучших мультипликаторов в стране, которые, люди, которые создавали такие проекты, как «Фиксики», «Смешарики», «Три богатыря», «Суворов», они сейчас у нас работают над анимационным сериалом, который мы планируем выпустить на большие экраны в конце 2024 года. И в рамках проекта проводим разные фестивали, турниры по борьбе, по лучному спорту, по киберспорту, по теннису. Вот. Туган Батыр, он силен во всем. Он и охотник, он и ремесленник, он и чемпион по лучному спорту, ну, то есть он, и потом он еще родной для всех. То есть он у нас будет путешествовать по планете, находить себе друзей в разных странах, на разных континентах, в разных городах и побеждать злодеев. Вот, если коротко о проекте. Потому что я могу долго рассказывать, но, наверное, передам слово коллегам или отвечу на ваши любые вопросы. Спасибо. Рәхмәт. Хәлим хәзрәт, менә оештыру ягыннан әйтеп китсәгез иде, менә Радик Мөхәррәмович әйтте инде бераз, кемнәрне сез чакырасыз һәм ничек узачак бу гомумән бу бәйрәм, бәйге, фестиваль? Галә Расулилләһ ва галә алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле көннәр булсын барыбызга да. Инде 21 елда безнең Алабугада, Алабуга мөхтәсибәте каршында безнең ирләр спорт клубы, Максат исемле спорт клубы оешты. Оешты һәм дә без инде ни өчен ясадык, беләбез, без дин ягыннан спорт һәм теге здоровый образ жизни, ул бик тә хуплана безнең динебездә. Шуңа күрә инде яшьләрне, мөселманнарны бераз гына шул спортка якынайту нияте белән шушы клубны оештырдык һәм иң беренче безнең чаралар ул безнең йөгерү булды. Йөгерү шулай ук инде ул безнең динебездә булган, хупланылган спорт төрләренең берсе. Без ике йөгерү оештырдык. 2021 елда берсе шул Алабуга мөселманнары арасында 20ләп кеше катнашты һәм инде икенчесе шул ук 21 елда узды инде район ара республика күләм 50гә якын катнашучы булды йөгерүче. Һәм дә инде шушы ук 21 елның ахырында без шушы клуб кысаларында уктан ату фикере килде. Уктан ату фикере килде. Безнең инде бу фикер, менә бу клубны оештыручылар, безнең Фәрит хәзрәт Мударисов, Әҗмәл мәчетенең имамы, Тимур кардәш Вахитов һәм мин, шулай башка кардәшләр, Камил абый, бергә киңәшләшеп, менә уктан атырга дигән фикергә килдек, чөнки уктан ату шулар арасында безнең танышлар бар иде. Һәм шушы клуб кысаларында уктан атырга дигән, уктан ата башларга дигән фикерне күтәреп инде ата башладык. Иң беренче спортивный җәядән ата башладылар кардәшләребез, чөнки Алабугада берничә кардәшебез бар иде, аларның инде спортивный луклары бар иде. Һәм без менә шушы үзебезнең мәчетебездә оештырдык, ату дәресләрен оештырдык. Һәм дә инде соңрак традицион җәядән атырга дигән фикер килде. Ни өчен менә ату инде ул безнең динебездә хупланылган спортның бер төре, чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтеп калдырды, балаларыгызны уктан атырга өйрәтегез, йөзергә өйрәтегез һәм атта йөрергә өйрәтегез диде. Һәм шулай икенче бер хадисендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ул әйтте, уктан ату ул күңел ачуның иң хәерле төре дип әйтте. Ягъни без мөселманнар, без сәламәт булырга тиеш, без спортны яратабыз, спорт белән шөгыльләнергә тиеш һәм күңел ачу шулай ук тыелмады, әгәр дә ул шәригать кысаларыннан чыкмаса. Шулай итеп инде менә безнең ике мең дә беренче елның ахырында уктан ату дәресләре оешып китте, спортзал оештырдык, әйе, кардәшләребезне җыя башладык һәм дә ике мең дә егерме икенче ел ул безнең Идел буенда, Идел Болгарстанында динне кабул итүгә ике мең, бер мең бер йөз еллык дип билгеләп үтелде безнең Рәсәйдә. Һәм инде без менә ниндирәк, ничегрәк итеп менә шушы датаны билгеләп үтү дигәндә инде уйлаштык, киңәштек һәм дә үзебезнең Алабуга шәһәрендә Рәсәй күләм традицион җәядән ату турнирын үткәрергә дигән фикергә килдек. Үзебезнең менә шушы кечкенә генә команда дүрт-биш кеше белән. Һәм инде бу беренчедән менә сөннәт, пәйгамбәребез әйтеп калдырган. Икенчедән бу сәламәт тормыш рәвеше, спорт ягъни. Өченчедән, менә шушы юбилей елына бәйләдек. Һәм инде дүртенчедән, безнең Алабуга шәһәре борынгы шәһәр. 1000 елдан артык аның тарихы бар. Ул шул Болгар иленең бер кырые булып торган. Ул вакытта нигез салынган анарга, анда борынгы мәчетнең нигезе бар. Менә шуларны бөтенесен бәйләп, инде менә шушы турнирны үткән ел беренче тапкыр без үткәрергә ниятләдек. Һәм шушы фикер белән мөфтиебез Камил хәзрәт янына килдек. Менә шундый фикеребез бар дип, шундый ниятебез бар дип, Камил хәзрәт моны хуплады һәм дә инде менә тәкъдим итте. Ул безгә менә шушы сөйләде Туган батыр проекты турында. Һәм шуны берләштереп, менә шушы ике проектны, шушы җәядән ату турнирын һәм Туган батыр проектын берләштереп, Туган батыр дигән исемне тәкъдим итте. Һәм инде шулай менә без танышып киттек безнең Радик Мухарлямович белән, килеп, аның белән танышып, сөйләшеп инде шундый фикергә килдек. Әйе, шушы турнирны Туган батыр исемендә үткәрергә дигән фикергә килдек. Шулай инде бу фикерне безнең район җитәкчелеге, Алабуга районының шәһәре һәм районның җитәкчесе, главасы Нуриев Рөстәм Мидхатович шулай ук хуплады. Һәм дә безнең музей тыюлык, Алабуга дәүләт музей тыюлыгы, аның директоры Руденко Гүзәл Ракиповна, ул да бик ошатты, чөнки без аның территориясендә үткәрәбез, музей тыюлыгы җирендә үткәрдек, Алабуга шәһәрлегендә. Бу бик матур урын, кая шунда борынгы мәчет булган, шунда крепость булган. Менә шушы җирдә инде без аны үткәрергә дип ниятләдек һәм дә Аллага шөкер үткәрдек. Үткән елны беренче тапкыр. Үткән елны безнең 65 катнашучы булды. Россиянең унлаган төбәгеннән, Татарстан, Башкортостан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Пермь, Ижевск, Астрахань, Дагестаннан 65 катнашучы булды. Турнир безнең 5 номинациядә үтте. Быел да шулай калачак ул. Балалар 10-15 яшьлек һәм ирләр. Ирләрне без шулай ике төргә бүләбез. Алар инде башлангыч, әле менә әле генә шөгыльләнә башлаучылар һәм осталар, һәм шулай ук хатыннарны ике номинациягә бүләбез. Алар осталар һәм дә башлангычлар. Быел инде без бу саннарны, Алла бирсә, географияне арттырырга ниятлибез. Катнашучылар санында, географияне дә Алла бирсә. Катнашучыларның төп аларга безнең куелган таләпләр нәрсә? Менә без традицион лук дип әйтәбез. Ягъни спортивный лук булырга тиеш түгел. Бу нәрсә белән аерыла? Монда булырга тиеш түгел прицеллар, җәядә, монда ниндидер бернинди стабилизаторлар булырга тиеш түгел, укны кую өчен полочкалар булырга тиеш түгел, ягъни аның үзенең бар таләпләре, алар аерылалар. Әйе. Һәм шулай ук инде өс киеме. Өс киеме катнашучыларга ул нинди дә булса халыкның тарихын чагылдырырга тиеш. Үткән елны әгәр дә менә без карап китәрбез, барлык катнашучылар да алар тарихи киемнәрдән иде. Бу да турнирның бер күрке, бер яме булып тора. Әйе, шулай ук, ягъни гади генә киемнән шулай ук катнашырга мөмкин, әлбәттә, вәләкин әгәр дә гади генә киемнән катнашкан кеше ул нинди дә булса урын алса, ул бу урынга инде приз алмый. Приз алмый. Шуңа күрә һәм дә быелгы турнирның тагын бер яңалыгы, без быел турнир кысаларында шулай ук безнең яңа этап, уктан гына ату түгел, ә һәм шулай ук сөңге ату этапы да керттек. Ягъни сөңгедән ату да булачак. Шундый бер яңалык һәм дә тагын бер яңалык, менә безнең үткән елны булган номинация өстәмә рәвештә иң кечкенә катнашучы, иң өлкән катнашучы, һәм быел без өстибез менә шушы иң матур костюм дигән номинация өстибез. Менә шушы катнашучыларның инде костюмга игътибарларын арттыру өчен. Алла бирсә, менә шундый гына, шундыйрак ниятләребез. Алла бирсә, сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Рәхмәт. Менә без былтыр узган турнирны карап китик. Глеб, Длинный ролик. Первый ролик. Рәхмәт. Чираттагы соравыбыз Тәнзилә Илсуровна сезгә. Менә без күрдек, күпме монда кунаклар. Барлыгы менә бу туризмны үстерү ягыннан нинди әһәмияте булды бу турнирны уздыруның? Рәхмәт. Всем доброго дня, хәерле көннәр. Ну и что хочу сказать. Елабуга город привлекательный для туристов с точки зрения своей архитектурной целостности, с точки зрения количества объектов культурного наследия, количества музеев, сохранности своей архитектурной. И, конечно, это очень привлекает туристов, но немаловажным фактором, это мы сегодня знаем все, и многие города, которые, собственно говоря, может быть, и не столь привлекательны с точки зрения истории своей и архитектуры, именно за счет событийного туризма, событийных мероприятий привлекают к себе все больше и больше туристов, посетителей. И, конечно, мы очень были рады, когда к нам пришел Халим Хазрат, Фарид Хазрат, два Хазрата к нам в дирекцию музея-заповедника с этой идеей. Были переговоры с Гульзадой Ракиповной Руденко. И, в общем-то, мы только приняли на ура, потому что, конечно, любое событийное мероприятие – это, конечно, привлечение туристов. И если, допустим, мы сейчас говорим о том, что 7 тысяч человек посетило это мероприятие, которое вот прошло в первый раз, это достаточно большая цифра для первого раза. И я думаю, что это событие, вот именно Туган Батыр, стрельба, турнир по стрельбе всероссийский, он, конечно, займет достойное место в ряду мероприятий событийных, таких как Спасская ярмарка, Всероссийская Спасская ярмарка, Всероссийский фестиваль колокольного звона, международный арт-симпозиум по современной живописи для художников, который собирает художников самых разных не только городов Российской Федерации, но и стран зарубежья. Это и всем очень полюбившийся музыкальный, международный музыкальный фестиваль «Летние вечера в Елабуге» Бориса Вадимовича Березовского. Все эти яркие мероприятия, они все очень разные, и они все, в общем-то, находят своего зрителя. И не только своего, наверное, любой приезжающий в город человек, он с удовольствием примет, невзирая на свою какую-то религиозную конфессию, с удовольствием примет участие и в Спасской ярмарке, и в фестивале, всероссийском турнире по стрельбе из традиционного лука Туган-Батыр. Вы знаете, когда это мероприятие шло, прошло, вернее, действительно, вот столько было откликов и столько было положительных впечатлений от тех, кто побывал, потому что здесь и локации для детей, и мастер-классы, и музыкальные такие номера, и игра на кубызе в этом году она тоже предполагается, что она тоже будет. Вот разные локации, и это был, получился настоящий фестиваль, настоящий праздник такой для всех, кто побывал вот на этом турнире. Для примера хочу сказать и привести пример. Спасскую ярмарку мы начинали в 2008 году. Тогда было у нас 165 посетителей, 165 участников, вернее, и порядка 22-25 тысяч человек посетили нашу Спасскую ярмарку. Вот в этом году она у нас завершилась, и в этом году у нас посетила уже Спасскую ярмарку 225 тысяч человек за три дня, да, за 3 дня ярмарки. К нам приехало 362 мастера декоративно-прикладного искусства и народных художественных промыслов из 170 городов и регионов России. Было оборудовано 3000 торговых мест. И кроме мастеров, это приехало более 800-825 торговцев мелкорозничной торговли промышленными товарами, продовольственными товарами. Причем география настолько, ну плюс еще целый медовый городок, сельскохозяйственная продукция, растения и так далее. Ну, то есть настоящая ярмарка. И география была очень большая. Это и Россия, Беларусь, Грузия, это Абхазия, это Южная Осетия, Казахстан, Киргизстан. 820, как я сказала уже, торговцев. И также в рамках ярмарки не менее важное мероприятие, не менее важное событие – это Всероссийский фестиваль колокольного звона. Ну, знаете, это фестиваль колокольного звона, он придает такую яркость самой Спасской ярмарке, потому что вся, кто был, наверняка вы все были в Елабуге, представляете себе нашу историческую часть, тихие, спокойные улицы, безлюдные порой. Иногда туристы у нас спрашивают, где у вас люди, когда гуляют в старой части города. Ярмарочные дни, она превращается не только в торговую площадку, но в такую действительно фестивальную площадку, потому что на улицах играют музыкальные мультиинструменталисты, гусляры, звучит малая звонница, проходит фестиваль «Большой звон-концерт» все 3 дня. И вот представьте, к нам приезжают вот в этом году на фестиваль колокольного звона у нас было 228 участников, только звонарей было 85. Это приезжают очень именитые, известные звонари. И вот Москва, Санкт-Петербург, Нижегородская область, Калужская область, Омская, Иркутская, Новосибирская. То есть вот это можно перечислять бесконечно, приезжают к нам на нашу ярмарку. Поэтому вот то мероприятие, которое, ну и хочу как бы итог сказать, вот на сегодняшний день у нас уже 760 тысяч человек посетило наши музейные объекты, наши мероприятия событийные в Елабуге. Для маленького городка это, конечно, цифра огромная. И мы, конечно, уверены в том, что вот этот фестиваль, этот турнир всероссийский, он действительно станет такой яркой, такой очень многогранной жемчужиной вот в ряду событийных мероприятий, которые проходят в Елабуге. Всем добро пожаловать. Спасибо. Рәхмәт. Илнур Якупович, нинди планнар бар бу турнирга карата киләчәктә? Хакта әйтеп китсәгез иде. Добрый день. Задача второго всероссийского турнира провести его, конечно же, достойно. Также выявить батыра сильнейшего и в дальнейшем его посадить на лошадь. То есть это следующий уровень наших турниров. Посадить его на лошадь, не просто лошадь, а на татарскую породу лошадей. То есть то, что вот сейчас параллельно у нас развивается по линии Минсельхоза. Еще что бы я хотел сказать, по географии мы в этом году тоже расширяемся. Были приглашены с Республики Крым ансамбли фольклорные, которые нас будут сопровождать наш турнир. Это будет зрелищно, костюмировано. Пока вот такие новинки у нас в этом году. Рәхмәт. Сораулар? Есть ли вопросы, да? Татар-информ, Грюза Ибрахимова. Вы сказали посадить на лошадь, это имеется в виду, как приз им дается лошадь, или то, что следующий этап уже турниров? Нет, будет скачки? Спасибо за вопрос. Пока в Татарстане наши лучники пешеходы. Есть у нас наставники, которые нам помогают. Это Республика Башкирия. Они уже порядка 10 лет у них клубы. Там уже следующий этап. Есть пешая стрельба, есть стрельба уже из лука на лошадях, то есть конная. То есть мы параллельно хотим это увязать, лучную стрельбу и с конным спортом. При участии, то есть в тандеме наши лучшие лучники республики плюс татарской породы лошадей. А призовой фонд этого турнира можно узнать? Бүген быелның призовой фонды 200 мең. Беренче урынга безнең 40 мең булачак. Беренче урынга 40 мең приз булачак. Да, ну еще добавлю, что есть сувениры, есть книги, которые мы будем дарить, есть, ну, разные подарки. То есть помимо денег будут еще сувениры, подарки и книги. То есть тоже мы хотим сделать хорошие призы. И вот самому маленькому участнику мы хотим подарить планшет. Вот, да. Рәхмәт. Әйе. Да? Можно еще вот про Туган Батыр спросить, да? То есть раньше я понимаю, то, что дети верили, то, что батырлар умеют все и всемогущие. Вот вы говорили, то, что Туган Батыр и киберспорт, и все-все-все, да, в себя вбирает. Вот сейчас дети верят, то, что такие персонажи возможны. Просто вот именно восприятие детей. Спасибо за вопрос. Вы знаете, вот мы специально создавая проект, мы, во-первых, делаем его международным сразу на разных языках. У нас сейчас вот будет китайский форум, мы на китайский сейчас перевели, на арабском, на турецком, ну, на разных языках. Помимо того, что мы делаем, у нас есть фокус-группы из детей. То есть мы в наших проектах, когда что-то создаем, мы получаем обратную связь от детей. Что нравится, что не нравится, какие персонажи нравятся, какие сюжеты в книге нравятся. То есть есть совет директоров, сформированный из детей. И мы делаем все, чтобы быть с ними на одной волне. Вот, допустим, тот тизер, который мы создали, и мультипликационный, который мы презентовали на всех форумах, детям очень нравится. То есть дети прямо хотят, много отзывов, что они хотят похожими быть на Туган Батыра, там уже бегают и говорят: я Туган Батыр, я Туган Батыр. Вот, ну, то есть уже мы видим, что дети очень вовлекаются именно в нашего героя. Ну, и мы хотим, чтобы они все-таки хотели быть похожими не на Бэтмена, а хотели быть похожими на Туган Батыра. Это наша задача и наши ценности, философию и традиции мы вот через это все закладываем и доносим до детей. Вот и подходим ко всему с душой. Спасибо. А я? Пожалуйста. Алсу Шакирова, журнал «Сөембике». То есть я тоже хотела бы по поводу названия спросить. Насколько я знаю, Туган Батыра, он же проводили соревнования по борьбе, да ведь? Вот у меня сын участвовал, я спрашиваю его: а что значит Туган Батыр? У нас спор родился. То есть мин аннан сорыйм: Туган Батыр бу Туган исемле батырмы? Әллә теге батырами не рождаются, становятся дип әйтәләр ич. Ә бу очракта батыр булып туган шундый мәгънә салынганмы? Бу исеме гомумән нәрсә аңлата? Нишләп менә сез шундый исем сайладыгыз? Спасибо за вопрос, хороший вопрос. Ну, Туган, если вы знаете, это его имя в сказке. Имя Туган, если вы наберете, оно встречается не только у татар, оно встречается и у арабов, и у турков, есть имя Туган. У татар это имя Туган обозначает родной. То есть он у нас родной для всех. Вот я почему и сказал, что он у нас будет путешествовать по планете, находить себе друзей во всех странах, континентах, регионах и побеждать злодеев. То есть он Туган, он родной. И это имя его Туган. Оно тоже, оно редкое имя у татар, но оно есть. Вот. Еще раз, как вопрос звучал, что... Ну, в принципе, вы ответили. Просто Да. здесь смысл в названии еще такой, что говорят же, что там батырами не рождаются, а становятся. А в этом случае батыр булып туган, батыр булып туганнар арасындагы ярышлар, как соревнование среди тех, кто уже родился батыром. Да, нет, конечно, батырами становятся. То есть мы хотим, чтобы наши дети, они становились батырами. Вот, и они хотели быть батырами, потому что у нас, у наших предков были батыры. Ну, это ну, вот, преемственность поколений мы показываем через наш проект уважение к отцу. И мы хотим, чтобы наши дети хотели стать батырами, и они стремились к этому. Вот. Ну и девочки, соответственно, тоже для них, чтобы был образ настоящего мужчины. У нас в сказке есть еще Гульчачак, это любовь Туган Батыра. Она тоже его спутница, она его во всем поддерживает. Она тоже имеет, ну, силу женскую, вот, харизму женскую. И тоже, ну, для женщин у нас тоже есть, для девчонок есть тоже определенная философия, которая тоже вот соответствует нашим ценностям и нашим традициям. Вот, спасибо. Рәхмәт. Тагын бар сораулар? Әйе. Вот есть же турниры, да, и мы так поняли, несколько именно имени Туган Батыра. А есть какие-то обучения для детей? То есть вот есть их обучение по стрельбе из лука, обучение по көрәш, там предусматривается? Да, но что касается борьбы, мы тоже в этом направлении продвинулись по көрәш, по борьбе. У нас есть спортивная школа, есть команда Туган Батыра, у нас тренировки, ну, мы проводим, я еще возглавляю направление по борьбе вот в республике, то есть мы постоянно тоже развиваем это направление. У нас будет в декабре большой фестиваль по борьбе на призы Туган Батыра, там будет вольная борьба, классика, греплинг, то есть мы взаимодействуем со всеми тренерами. Вот наши ребята сейчас выступают на всех таких соревнованиях. Вот, чемпионат Поволжья был в Башкирии вот недавно, потом вот буквально сейчас в Суздале был турнир чемпионат России. То есть мы отправляем наших батыров на эти самые престижные турниры. Вот. Что касается лучного спорта, конечно, мы это направление будем развивать, потому что это интересно, это масштабно, это соответствует нашим ценностям. Здесь, ну и потом, вот я как уже говорил, то есть игры кочевников, они проходят во многих странах мира. И мы хотим, ну, чтобы в нашем регионе ну, масштаб этих игр, он тоже развивался и был на высоком уровне. Вот. Ну, вы знаете, что касается Туган Батыра и развития детей, мы в этом направлении постоянно развиваемся. У нас постоянно идут мозговые штурмы, что еще сделать, что еще улучшить. Вот, допустим, недавно у нас в гостях была Ирина Слуцкая, это наша олимпийская чемпионка по фигурному катанию. Вот она предложила сделать национальное шоу Туган Батыра. Она увидела нашу сказку, прочитала. Вот. Мы сейчас с ней презентацию готовим для того, чтобы сделать, ну, ледовое шоу Туган Батыр по нашей сказке с участием там тоже мировых звезд. Вот. Ну, то есть у нас работа идет очень активно, и работа идет с детьми, с молодым поколением. Вот. Если ярыймы, добавлю. Менә бу җәядән атуны инде безнең менә Алабуганы алсак, менә турнир оештырганда без нәрсәне күрдек? Безнең Татарстанда менә бу именно традицион җәядән ату, кызганычка каршы, әле ул бик менә хәзер башланып кына килә. Башкортстанны алсак, анда бик күп моның белән шөгыльләнә, алар инде 10 елдан артык турнирлар үткәрәләр. Безнең Татарстанда әле атучылар әз. Һәм менә без үзебезнең Алабугада безнең үткән елны катнашты өч ир-ат катнашты, ике бала катнашты, биш. Быел безнең катнаша 17 кеше Алабугадан. Ягъни без ел дәвамында менә без үзебезнең, мин алдан әйтеп киткән идем, Максат клубы турында, без аны хәзер җәядән ату клубы дип атадык. Максат җәядән ату клубы. Шушы клуб безнең һәр атна саен инде дәресләр бара. Хатын-кызлар бик кызыгып киләләр. Быел безнең катнаша 5 ир-ат, 7 бала һәм 7 хатын-кыз. Безнең Алабугадан гына катнаша. Былтыр 5 иде, быел 17 кеше катнаша. Һәм инде без менә шулай үткәреп, елда үзебезнең менә Татарстанда да, гомумән Рәсәйдә шушы традицион җәядән атуны без арттырырга, җәелдерергә, популярлаштырырга ниятлибез алга табадан. Ягъни кешеләр кызыга барыбер. Әгәр дә ни булса, менә шундый чаралар үтсә, кешеләр кызыгып киләләр. Менә бу төр спорт белән шөгыльләнергә теләүчеләргә нәрсә киңәш итәр идегез? Кайда алар теге өйрәнә алалар? Быелгы турнирда катнаша алачаклармы алар? Өйрәнчек буларак булса да, соңга калдылармы инде? Катнаша алалар, катнаша алалар. Әйе, әлбәттә, кемнең җәядән ату белән шөгыльләнәсе килә, без инде юлны күрсәтә алабыз, киңәшләр бирә алабыз. Ә бит алабугалылар булса, менә безнең инде клуб хәзер бар. Мин шулай дип уйлыйм, моны теләүчеләр булса, башка районнарда да шундый клублармы оештырырга була. Ягъни җәя кирәк, уклар кирәк, иң мөһиме теләк кирәк һәм вакыт кирәк. Башкасы аның табыла. Әлбәттә, әле вакыт бар. Кемнәр әле менә башлады гына. Яңа кешеләр ата башласалар, киләләр, катнаша алалар. Без бик шат булабыз. Әйе. Ә менә сез тагын әйткән идегез, сөңге ату буенча бәйге була дип инде. Ул ничек, нинди форматта уза? Менә башта уктан аталар, аннан соң сөңге аталармы? Безнең Ничек? гомумән уктан ату турниры да ул берничә этаптан тора. Безнең 8 этап була. Анда төрле вакыт, төрле 20 метрдан алып безнең 70 метрга хәтле була ара. Ягъни иң ерагы ул 70 метр. Әйе, атачаклар. Әйе, тезләнеп аталар, бара-бара аталар, баскан җирдән аталар, әйе, бит ян белән аталар, ягъни берничә этап була. Әйе, һәм яңа этап инде сөңгедән ату, уктан атып бетергәч, сөңгедән ату була һәм бөтен очколар инде бергә кушылып, кемнең очколары күбрәк, шушы җиңүче була. Ягъни ахырдан тагын бер этап өстәлде. Шушы турнир кысаларында. Бармы сораулар? Да, пожалуйста. Идел журналы исәнмесез, Зөләйха. Ой. Икенче юл, икенче мәртәбә үткәрелә бит инде, әйме бу? Беренчесендә кем җиңүче булып чыккан иде? Кайсы регионнан килгән кеше? Беренчесендә Башкортстаннар күп урынны алар алды, чөнки әйткәнебезчә, алар 10 елдан артык инде шөгыльләнәләр. Менә безнең бар, инде номинация ни, башлангыч, анда безнекеләр дә алды, Алабуга катнашучылары да алды. Номинация мастер, анда алдылар башкортлар. Ничә метрга аталар анда, нинди шартлар? 70, дип, уктан ничә метрга аталар? Төрле этапта төрлечә. Әлбәттә, инде балаларга кечкенәрәк, алар егермедән алып, егерме биш, утызга кадәр. Аннары соң хатын-кызлар, аларга да күп этапларда, анда 35, шул. Һәм инде иң ерагы ул 70 метр. 70 метрга аталар, анда хатын-кызлар да, ир-атлар да ата. Һәм әйтергә кирәк, хатын-кызлар, бар шундый хатын-кызлар, алар ир-атлардан калышмыйлар. Һәм яхшырак та атучы хатын-кызлар бар, чөнки күп шөгыльләнәләр. Озактан шөгыльләнәләр, инде бик оста аталар. Аерым номинация. Аерым. Хатын-кызларныкы аерым номинация, ие. Радик Мөхәрләмович, менә көрәш булды, кылыч белән булды, ук белән җәя булды. Алга таба нинди кочевник, күчмә халыкларның спорты булачак? Да, у нас много, на самом деле, разных направлений. И по большому теннису мы турнир будем проводить на призы Туган Батыра. И сейчас черлидеры на нас вышли, они хотят свою команду сформировать, Туган Батыра назвать и сделать тоже такое направление. Поэтому, здесь для нас важен максимальный охват. и вовлеченность детей в проект и, ну, в те ценности, которые мы в него закладываем. То есть поэтому мы в разных направлениях будем развиваться. Вот, спасибо. Танзиля Исаровна, сезнең Да, я теләгегез хотела бар. Добавить, рәхмәт, Рамис. Вот то, что проводится турнир в субботу, один день, есть очень хорошая возможность приехать, вот отдохнуть, провести полноценно выходные дни, субботу, воскресенье, переночевать и погулять по городу на следующий день, по музеям, может быть, с экскурсиями. Номерной фонд самый разнообразный в Елабуге. Есть гостиницы эконом-класса, есть базы отдыха прям с домиком, с такой вот «Белая дача», например. Есть отель 4 звезды, то есть, самое, то есть до 1000 человек таких койко-мест в Елабуге есть. Вполне реально вот, можно приехать, переночевать и действительно, вот, выехав из своего города на пару дней, это как маленький отпуск. И плюс еще там палаточный городок предполагается на территории городища, и там, в общем-то, полная романтика, и можно почувствовать себя как таким, как вот кочевые народы раньше ночевали прямо в поле, тем более в такой обстановке практически средневековой. И, ну, место очень красивое, там, конечно, вот видели вы на снимках, на фотографиях, поэтому, пожалуйста, добро пожаловать. Әй, минем өстәп әйтәсе килә Танзиля Исаровнага, безнең инде ерактан килгән катнашучылар өчен без аерым бер урын әзерлибез палаткада яшәргә, чөнки менә бу уктан ату, җәядән атучылар, алар инде как бы максимально менә мондый шартларга якынлаштырылган, алар йөриләр шулай төрле регионнарга, һәм аларда палаткада йоклау табигатьтә бу табигый әйбер. Шуңа күрә үткән елны да килделәр, менә Дагестаннар килде, башкортлар килде, башкалар килде. Алар яшәделәр. Һәм хәтта шуңа күрә, әгәр дә теләүчеләр булса, туристлар арасында, тамашачылар арасында, ягъни без аларга да палаткасын да биреп, алар да даже шунда яшәп карый алалар. Шундый мөмкинлекне дә оештырабыз, әгәр теләүчеләр булса. Ягъни чынлап та бөтен нәрсәне үзләрендә татып карыйлар инде безнең тәмен. Әйе. Менә бу җәяләрне, укларны катнашучылар үзләренекен үзе алып киләме, әллә аларга биреләме? Әйе, турнирның шарты буларак, һәрбер катнашучы үзенең җәясе белән, үзенең уклары белән килергә тиеш. Һәрберсе үзенеке белән. Сораулар бармы? Положение об этом, о турнире, оно уже выложено на сайте музея-заповедника Елабужский государственный, елабуга.ком. Там очень подробно все прописано, очень строгие правила участия, можно ознакомиться с положением. Там вплоть до костюмов, до внешнего вида и вот по поводу луков и так далее. Радик Мөхәррәмович, менә элеккеге вакытта малайлар таяк талларны кисеп алып, ук белән җәя атып уйныйлар иде. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу заманны шундый популярлыкны сез кире кайтара аларсызмы икән? Шушы турнир ярдәм итәме икән? Чтоб каждый мальчик увлекался этим. Лучный спорт. Чтоб еще раз сказать? Менә һәр малай, элек бит инде малайлар шушылай тал агачларын кисеп алып атып уйныйлар иде. Шуны кайтарып булырмы икән? Можно ли вернуть, популяризировать среди Конечно, молодежи? Конечно, обязательно не можно. Мы так и делаем, популяризируем. И вот вы знаете, просто, ну, если уже рассказывать о наших планах, то вот как раз с выходом анимации, потому что мы сейчас, ну, большие усилия делаем для анимационного сериала, потому что это самый большой охват, и мы очень хотим, чтобы дети полюбили мультипликационный сериал. Вот. И с созданием этого мультсериала мы уже ведем переговоры с производителями игрушек. Вот как раз вы разговариваете вот о мечах, о саблях. То есть мы сами многое всего уже делаем в плане сувенирной продукции, но уже системно и масштабно это мы будем делать, когда мы будем выводить на экраны наш мультсериал, где будут здесь подключены уже производители разных товаров, детских товаров, которые будут популяризировать наш проект через игрушки, через мерч. Вот у нас тоже большая работа идет по созданию образов Туган Батыра. То есть это мы понимаем, что если что-то создавать, сейчас ведь детей не обманешь, если делать, надо делать очень качественно, высокого уровня, потому что дети смотрят Дисней, ну, есть большая насмотренность, и, соответственно, мы делаем все, чтобы это было модно, интересно, ну, в тренде, вот, и чтобы детям это нравилось. Вот это мы это делаем и в одежде, то есть вот, по крайней мере, лучшие дизайнеры, которые есть и которые занимаются татарскими нарядами, вот, они тоже работают над тем, чтобы создавать интересные вещи в одежде. Это докеры, это футболки, это толстовки. Вот, и мы как раз вот в рамках нашего проекта это создаем и привлекаем к этому, ну, самых талантливых дизайнеров и, ну, как бы такие сильные команды, которые над этим работают. Вот, спасибо. Рәхмәт. Сораулар бармы? Сораулар булмаса, төгәллибез. Сезнең әйтер сүзләрегез бармы? Бер, бәлки, там, журналистларга, тамашачыларга. Мин инде менә өстәп кенә әйтәсем килә. Менә үткән елны без беренче тапкыр үткәрдек үзебезнең көчебез белән. Әйе, безнең менә Радик Мөхәррәмович, башка шулай ярдәм итүчеләр булды. Быел инде без Алабуга мөхтәсибәте исеменнән грант алдык. Безнең Татарстанның менә бу некоммерческий организацияләренә ярдәмләшү ресурсный центры бар. Менә шунда без грант алдык, 528 мең. Аллага шөкер, безнең менә заявка җиңде. Инде алга таба да менә шулай дип өметләнәбез. Безне бу турнирны күрерләр, әйе, таралыр, Алла бирсә, һәм инде безнең җитәкчелек тә монарга игътибар итәр дигән өметтә калабыз. Рәхмәт. Сезнең сүзегез бармы, Радик Мөхәррәмович? Ну, хотел бы еще раз вот поддержать моих коллег. Приглашаем всех на наш турнир 16 сентября. Будем рады всех встретить. Вот, приезжайте с семьями, с детьми. Вот. Ну, да, всем хорошего настроения, хорошего дня. Спасибо за внимание. Рәхмәт. Шуның белән төгәллибез. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт сезгә.